Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. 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 Остановкадага торган кызны әйтәм. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Акча сорый. Бабайкадай. Әйдә бер 300 тәңкәгә бер пихнут дия. Карт кешене мыскыл итеп. Чихнуть! Шулай буем яшьрәк күренә микән ни, ә? Юктыр ла. Авылдан икәнемне белеп кенә шулай әйтә торгандыр. Экологически чистый диеп. Чиста инде без, балакайларым, чиста. Үзебез дә чиста, авылыбыз да чиста. Чистартып кына торалар бит. Элек бит МТМ ихатасы саен техника иде. Хәзер бит кадак та табып булмый. Эй, бөтен авыл белән шулай гөрләшеп яшибез әле узган җәй газ үткәрделәр. Авыл читеннән. Чит илгә куалар ди. Шуңа бөтен халык белән шатланышып, гөрләшеп ура кычкырып яшибез. Әле өченче ел урамның буеннан буена чокып чыкканнар иде су кертәбез дип. Бүгенге көнгә кадәр керткән кеше юк. Әле узган яз шуңа кар суы җыелгач, җәйгелеккә Карап җибәрдек бөтен авыл белән. Җәй буе балык ашап җаттык. Ә көзгелеккә районнан, охотнадзордан килеп, штраф түләтеп киттеләр. Әллә нинди надзорлар ешайды бит хәзер. Әле быел күрше Сәвия карчык та бизнес белән шөгыльләнеп караган иде дә, бер айдан ташларга мәҗбүр булды. Бөтен эшләгән акчасы налогка китеп беткән икән. Тагын түлисе калган ди Сәвия карчыкның. Әй, бер дә аптырамый, пенсиямнән түләп бетерермен әле, ди. Эй, балалар! Милициясе бик усаллашты бит хәзер. Эт белән бер. Йөриләр шунда урам буенда, таякларын селкеп. Ярый әле, эт тешли дә котыласың. Милициясе бит башта тешли, аннары штраф түләтә. Менә шулай бер көнне комбайнер Нургалине урам тәрәзәсеннән өйдә аракы эчеп утырганын карап торганнар да, өенә кереп, хатыны куеныннан йолкып алып чыгып киткәннәр. Ә протоколга нәрсә язганнар дисез? Нетрезвом состоянии общественном месте дигәннәр. Әле шуны уйлап йөрим, балакайларым. Хәзер хатының куеннары да общественный урынга исәпләнә икән ул, ә? Эй, әле бер көн гәҗиттән укыдым. ГАИ да бер указ чыгарырга тора икән. Шул общественный урыннарга знаклар кую турындадыр инде ул, а? Почтабыз әйбәт эшли. Почтабыз әйбәт эшли. Әле бер көн генә Йөзлебикә карчык иреннән хат алды. Без аның ирен бөтен авыл халкы белән үткән Ватан сугышында ук үлгән дип уйлый идек. Үлмәгән икән, исән икән. Йөзлебикә карчыкның ире 45 нче елның май аенда язган хаты бер көн генә килеп төшкән. Нәрсә дип язган? Йөзлебикә җанкисәкәем, зур җиңүләр белән алга барабыз. Алла боерса, майның башлары җитсә, Берлинны да алмабызмы әле, дип язган, ди. Эй, авылда төрле михнәтләр булып кына тора, балакайларым. Әле клубыбыз бер ике-өч ел эшләмәгән иде. Шул клубны бер көн ачу тантанасын үткәргәннәр. Капиталь ремонт ясаткачтын, шул клубны ачу тантанасы хөрмәтенә районнан киномеханиклар чакыртып, клубта Сигез бомба дигән кино күрсәткәннәр. Шул бомба дигәннәре залда шартлаган, ди. Яраланучылар да бик күп булды. Бик нык ыңгыраштылар, ди билет сатучы хатын әйтә. Кайберләреннән юеш урыннарына калган, дип уборщица сөйләде. Әле килеп бомба шартлаталар, әле килеп штраф түләтәләр. Бетсен авыл, җимерелсен авыл дия торганнардыр инде ул. Ә бит безгә бетәргә ярамый. Без беткәч, бөтен нәрсә дә бетәчәк. Әле бит әле безгә яшәргә дә яшәргә, эшлисе дә эшлисе. Менә әле узган җәй авыл картлары, карчыклары җыелыштык та, үзебезнең хәләл акчабызны җыеп, авылга мәчет төзетергә булдык. Ул мәчетләрен дә бит урам очындагы тау башына салып куйдылар. Анда менүләре авыр хәзер. Әле күрше Гайни әйтә, Эй, кордаш, ди, яшь вакытлар түгел шул, анда менүләре авыр, авыр, ди. Эй, әле мин Аллага шөкер. Ике атнага бер булса да менеп төшәм. Күңелләр рәхәтләнеп, тәннәр сихәтләнеп кала. Мәчет, мәчет, инде ул балакайлары, мәчет, мәчет. Мәчеткә йөрергә кирәк. Әле менә шулай ук узган җәй авыл картлары, карчыклары җыелыштык та, зур түрәгә илче җибәрергә булдык. Мине сайлап куйдылар. Менә шул зур түрәләргә барып, түрәләрнең иманнарын киеп кайтырга дип торам әле, җанкисәкәйләрем. Зур түрәләргә барам әле мин. Зур түрәләргә. Түрәләрнең иманнарын киеп кайтам әле.